Ылы тормышка ныклы адымнар белән кирип барганда, язмыш синең җилкәңә зур җаваплылык өсти икән. Бу сынаумы, әллә инде бәхетме? Бүген безнең кунагыбыз яшь кенә булуына карамастан, әнә шундый зур җаваплылыкны үз җилкәсендә алып баручы шәхес. Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачылар, исәнме Филүс. Бүген безнең кунагыбыз Татарстанның атказанган артисты. Һәм мин бу сүзне инде курыкмыйча авыз тутырып әйтә алам, чөнки мин генә түгел, күп күп санлы тамашачыларыбыз да әйтә. Татар халкының алтын тавышы дип әйтә Филүс Кахиров. Сәлам Замира, сәлам милләттәшләр, һәммәгезгә дә хәерле кичләр. Әлбәттә, без сине үзебездә кунакта күрүебезгә бик шатбыз. Тамашачылар инде бер мәл аптырап та калганнардыр, чөнки гадәтләнгәннәр безнең кунакларыбыз гадәттә Алпат, яшьтә шундый өлкән кунакларыбыз бит инде һәм яшь кенә Филүс, һәм язмышы Филүсның нинди икән дигән сораулар тугандыр тамашачылар, шуңа күрә экраннар янына якынрак килеп утырыгыз. Бүген без Филүс Кахировның язмышы белән якыннанрак танышырбыз. Филүс, беркемгә дә сер түгел, син Башкортстаннан һәм инде нинди авылдан, гомумән Башкортстан дигәч бит әле ул бит әле татарлар түгел, ул бит инде башкорт төбәге, син башкорт ягынданмы, татар ягынданмы, толырак үзең сөйлә әле. Башкортстанның Бүздәк районы, ул инде татарлар районы дип шатлана. Бигрәк тә безнең авыл, Килем авылы, анда инде Башкортстан буенча татарлар үзәге урнашкан. Зур гына авыл безнең, һәм шушында татарлар үзәге булгач, инде мин бер ничектә бүтән милләт кешесе булып чыга алмыйм. Татарына була алмыйсың. Ул әлбәттә документта бер хәл, әмма күңелең белән, халәтең белән менә шушы бер. Мин хәзер теге милләт-ара нинди низак чыгару максатыннан сорамыйм, чөнки син ике халыкны да яраткан җырчысы. Мин булай җавап бирәм, һәм ул дөрестә шундый Башкортстанда үскәч, менә әйтәләр бит инде, каян киләсең ул шугадыр теге Башкортстаннан киләләр дә җырчылар, сәхнәне алалар дип әйтәләр бит инде, әйтәләр шундый сүзләр чыга. Мин дә җавап бирәм, без теге Башкортстанда үскән татар кешеләре, без инде ике халыкның да, ике милләтнең дә җырларын тыңлап үскән җырларын, моңнарын теге Татарстанның да, Башкортстанның да профессионал композиторларның әсәрләрен тыңлап, ике республиканың да атаклы, күренекле җырчыларын тыңлап, бәлки теге шуннан сеңеп баргандыр инде безгә ике халыкның да моңа. Әлбәттә инде күңелем минем балачактан ук Казанга тартты, чөнки Казан бит инде ул татарларның мәркәзе. Теге элек кассеталар сата, видеокассеталар саталар иде, шушының концертлар карап, Казанда концерт дигән сүз минем өчен менә теге киләчәккә бер тартып тора торган магнит. Бер магнит иде инде. Менә ничек тә булса Казанга барып, Казанда җырлыйсым килә иде. Ул теге хыяллар тормышка ашты инде, Аллага шөкер. Беренче концертлар да узды. Һәм менә кая гына барсам да, хәзер Казанда гына түгел, теге Россиянең төрле төбәкләренә дә чыгабыз бит инде концерт белән. Чит илгә дә чыгабыз, теге хәтта Америкаларга, океан ашада барып концертлар куйдык. Ләкин менә кая гына барсаң да, күңел барыбер яшәргә дисәң Казанда инде менә ничектер. Бүтән җиргә кунакка барып кайтырга була, концерт белән барып була. Нишәптер күңел һәр вакыт Казанга тарта инде. Әлбәттә. Син гаиләдә иркә бала идеңме? Юк, безгә иркәләнергә андай мөмкинчелекләр бирмәделәр. Ничә малай? Әтиәне усал идеме, яисә язмыш шундый булдымы? Төпчек малай булсам да, әткәй дә, әнкәй дә безне теге әлбәттә һәр вакыт яхшы итеп киендерделәр, яхшы итеп ашаттылар дигәндәй, ул теге ничек дип әйтим, авыл баласы инде һәр вакыт ит белән бәрәңгедән бер кайчан да аерылмый инде, ансы билгеле. Инде менә тәмтем балачага бит аның теге тәмне суы да кирәк, аның лимонадлары да кирәк. Теге кибеттән теге колбасалары, сырларын да ашыйсы килә, теге шоколад да ашыйсы килә. Буларны инде Аллага шөкер дип әйтәм, теге әнкәй бәлки баш хисапчы булып эшләгәндер. Теге мунча ташында Шәмси Закиров ничектер бер балалар бакчасындагы дигән юмырында теге булай дип әйтә, балачага булып чыкканда шу булай дип әйтә иде. Мин ашарга яратам, ашарга бик яратам, көненә 10 тапкыр ашыйм, үземә шаккатам, аннан үзеннән өсти теге, чөнки бөтен нәрсә бушка килә, мәктәп ашханасыннан әни генә исән булса кулмасыннар эшеннәр дип. Шул истә калган. Менә әни башкача шәй бит. Флора апай. Флора апагыз, ул инде кибеттә үзләренең кибетләре
шунда баш хисапчы булып эшләр. Шуңа күрә без инде ул темпимнән бер карасаң аерылмадык. Ләкин һәрвакыт эшләп үстек, әни кайтуына эш калырга тиеш түгел иде. Үйләрендә апа белән бер туган апам беләсән, 6 яшькә зур, аның белән үйләрендә җыештырып чыга идек. Мин тиз генә малында карап керә идем. Мин малын караганда апа ятып кына торган икән, ул телевизорга карап. Үскәч кенә әйтте ул миңа. Шулайрак, шуңа күрә эшләп үстек, ничек тырышып үстек. Безгә инде әткәйдә киләчәктә һәрвакыт үзең табып, үзең эшләп яшәргә кирәк дип, менә шундый бер үгет насихат бирделәр, шундый тәрбия белән үстерделәр. Шуңа күрә аларга бик зур рәхмәт аның өчен. Менә бәлкем баналь сорау буладыр, ләкин мин сорауны бирмичә булдыра алмыйм. Җырлау ул кемнән килә? Әниеңнәме, әтиеңнәме? Әткәйдән килә. Әткәйдән килә. Аларның ул бит инде Кушнаренко районыннан үзе. Ул да шулай матур җырлыймы синең кебек? Ул матуррак җырлаган. Яшь чагындагы 20 яшендәге бер язманы миңа биргәннәр иде. Аудио язма инде ул. Үзе гармунда уйный, үзе җырлый. Әле исемдә Әлфия апа Авзалованың нене җырлыйды. Теге ак чәчәкләре кебек кар ява дип. Шуны матур итеп җырлый. Мен әйтәм, нишләп син җырчы булып китмәдең соң? Мен әйтәм, нишләп тырышмаган? Элек ул ничектер шунда авылда калынган инде дип. Шуңа күрә бу җырга тартымлык, сәнгатькә тартымлык ул менә шул әткәй ягына килә инде. Әтидән килә. Иң беренче чыгышыңны хәтерлисеңме? Хәтерлим, ул 8 март, әниләр бәйрәме, балалар бакчасы. Күреп алганнардыр инде, күрәсең, теге тәрбиячеләр теге җырлатып караганнардыр инде. Һәм исемдә әниләр каршына чыгып бастым. Менә кешегә карап кына булмый бит, уялам. Әле бит анда гармоны да юк, теге акапелла инде. Сандугачка серен сөйли дип бер идәннең бер хәтерлим, ул кызыл идән, аның краскалары бераз купкан иде. Бер шунда купкан җиренә карадым да, бүтән җырны бер точкага карап җырлап чыктым. Хәтта ул вакытта әнкәй дә белмәйде минем җырлаганны. Шуннан кайтып барганда гына, улым, син бит җырлыйсың икән дип үзе дә шаккатып, кайтып әткәйгә әйтте инде, безнең улыбыз җырлый икән ди, мин беләм ди, син эштә шакта ди, мин гармун алам да аны җырлатам бит дип, менә шул җырны да ул беренче тапкыр ул өйрәткән иде инде. Менә шуннан китте инде, шуннан белделәр, анасын инде авылда теге яңа ел бәйрәме, авыл бәйрәме, нинди сабан туйлар, берсе дә калмый инде, мине чыгарып бастыралар инде. Аннан бераз инде теге нидә кирип китте, кыюлык та кирип китте. Айдар абый Галимовның теге иллюзия җырын җырлый идем инде. Миңа шуңа күрә Филүс дип бирделәр, мине иллюзия дип бирделәр. Тора барбыр да малайлар бит инде алар кызлар күбрәк артист һөнәренә омтылалар. Шулай бит инде. Синең кичкенәдән шулай артист булу теләге бар име, яисә син башка һөнәргә тартылайдыңмы? Менә мәктәптә сорыйлар бит инде укытучылар, балалардан сорыйлар, менә үскәч кем буласың инде дип. Башта иң элек мин инде теге артист булам дип карамадым инде үземә. Миннән сорадылар да, кем буласың? Авылда кем инде ул? Я шофер, я сварщик. Шундый, мин дә торып бастым да, әйтәм, мин шофер. Укытучы әйтә, Филүс, син шофер түгел, син артист буласың ди. Артист түгел, артист буласың. Аннан соң инде чыннан да укытучы сүзе безгә ул вакытта ничек дип әйтәм, закон инде. Ничектер йөрәгемә салып куйган күңелемә, һәм шуннан ничектер минем хыяллар да, бәлки ниндидер максатлар да барлыкка килгәндер шул вакытта. Һәм инде артист булырга кызыгып, әйтә бердем, тырышып йөрдем инде. Демәк, иң беренче профессиональ белем алыр өчен син кайда бардың булып чыга инде?
Ул неде Туймазада башта конкурс үткәрәләр иде. Озон көй дигән. Бу инде башкорт халык көйләрен җырлаучылар. Безнең теге Сәлимәкәй дигән җырны өйрәтте. Миңа беренче тапкыр Динә апа Хасанова, ул безнең авыл мәдәният йортының сәнгать җитәкчесе инде. Үзе дә матур гына җырлый иде һәм ул йөрәтте инде конкурсларга да. Миннән артист ясарга тырышып, менә шушы конкурска да ул Хайр фатихасын биреп, шушы җырларны өйрәтеп җибәрде. Һәм шунда катнаштым. Шунда инде репетиция вакытында bir ханым килде дә, миңа әйтә инде, менә бездә музыка училищесы бар Октябрьский шәһәрендә. Ничәнче сыйныфта укыйсың? Мен 9нчы сыйныфта укыйм. Менә 10га 11не укыганчы ди, ниләрне син 9-ны тәмамла да безгә укырга килде. 2 елыңны теге сэкономиш дигән кебек инде. Шуннан соң мен инде ничектер дәртләнеп өйгә кайтып киттем инде. Хәзер кайттым да мен әйтәм, менә бу ел мәктәп мәйтәм соңгы елы булачак. Мәйтәм мин училищега китәм. Мен инде теге миңа көч биреп, миңа әйтерләр кебек, "Әйе, Филүс, әйе, әткәй әткәй." Теге мин шундый ни көткәнем инде бер карасаң. Әткәй утырды да, "Я артист булмыйсың инде" ди. Бүтән хыяллар бу хәттә килеп төште теге кинәт кенә. "Син юрист буласың" ди. Мәйтәм, мин нинди юрист булам инде? Мәйтәм, мин юрист, мин мәйтәм, син бит бик гуманный кеше ди. Исемдә шулай. Соң мәйтәм, гуманный кешеләр юрист буламы ди. Аларның бит вазифасы бүтән төрлерәк. Әйе, киресенчә. Әйе, әнкәй карап тора инде, мин теге дәртләнгәч, шунып нитеп теге күзләрдә ышкыннар күргәч инде, ул инде теге бик минем өчен борчылды хәзер. Анда ди ачык ишекләр була микән ди. Башта күреп кайтырга кирәк, аның бинасын карарга кирәк, укытучылар белән танышырга кирәк. Шуннан әнкәй белән 30 март көнне киттек Октябрьскийга икәүләшеп. Шушында ачык ишекләр килдек. Безне инде менә шушы укытучы мине чакырган инде Мусина Галия Закировна безне каршы алды. Шуннан соң менә әйдә тагын бер җырлалы дип, мин ул вакытта Илче Гайсаны җырлаган идем. Шуны җырладым да, мин җырлыйм, ул җырлый. Галия Закировна? Әйе, ул бит инде башкорт кызы. Бигрәк тә теге аның тамырлары, аның теге ырулары дип әйтәм инде, шулар барсы да бәлки күз алдына килгәндер инде. Ничектер мен җырлагач, мен әле теге ул җырлагач дагын да дәртләнеп беләк җырлыйм. Мин әйтәм, күрәсең, матур җырлыймдыр инде. Без бит инде теге артистлар шундыйрак кеше, теге халык теге җырлап чыгасың да берәсе җырласа, җылады дип теге шатланасың. Шатланасың. Без нормаль кешеләр түгел бит инде. Ул инде теге яхшы яктан әйтелә инде теге. Димәк, шатканмын ничектер. Миңа да язалар бит. Сез томаш кунакларыгызны махсус җылатасызмы соң ул? Сезгә шуннан рәхәт буламы дип язалар шуның кебек инде. Ул бит хис бит инде. Әлбәттә, хис белән без яшибез инде. Эмоциялар, әйе. Эмоциялар. Шуннан соң инде безне каршы алды, барсында күрсәтте, әнкәйгә аңлатты. Менә монда җыр гына түгел, монда безнең теге сәхнә осталыгы да, монда безнең биюләр дә, уен коралларын да өйрәтәләр, сөйләшергә дә, теге сәхнә теле белән сөйләшергә дә өйрәтәләр, актерлыкка да, барысы да бар. Курыкмагыз, ул монда теге бүтән җиргә укырга барса, ул берничә кеше рәтеннән булыр. Монда ул безнең яраткан укучыбыз булыр дип, әнкәйне в общем теге дишектиләр әле вербовать иттеләр. Шуннан соң әнкәй белән кайттык инде. Әнкәй дә хәзер дә әтиң белән генә сөйләшәсе калды. Чыннан да бинасы да ошады, укытучың да ошады. Булай инде минем күңелем тыныч булыр кебек инде ди. Шуннан кайттык, әткәйне бер 2 көн артыннан йөреп, ризалаштырдык. Шуннан соң шул 9нчы сыйныфны биттем дә, укырга киттем инде. Яшькә, менә хәзер күз алдыма китерәм, 15 яшьлек малай инде бит. Бер дә шәһәрдә яшәп тә карамаган кеше бит инде. Шуннан соң мине алып бардылар, мин теге тулай торакта яшәмәдем. Бер марҗа әбисенә мине урнаштырдылар. Ул вакытта шул әбиләрдә яшәү бар иде.
бик яратышып бер-беребезне яшәдек, без хөрмәт итеп. Ул миңа внучек дип әйтә иде, мин аңа бабуля дип әйтә идем. 3 ел шунда яшәдем. Менә бер-беребезгә нык терәк булып яшәдек без. Ул мине яшәргә өйрәтте шәһәрчә. Мин инде авылдан бүтән казларын, итләрен тәмле итеп ашаттым мин аны каймаклары белән бергә. Менә шулай Аллага шөкер дип әйтәм. Эфирда «Эй, язмыш тапшыру». Бүген безнең кунагыбыз Татарстанның атказанган артисты Филис Кахиров. Филис, мин үзем дә авылдан килеп шәһәр тормышына, студент тормышына чумган бала буларак, мин синең хәләтеңне бик яхшы аңлыйм. Ул теге бик рәхәт хәләт түгел, сагындыра шулай бит. Син менә җаның белән авыл баласымы, сагына идеңме? Авыл кешесе мин, авыл кешесе. Ничек әйтсәң әйтәм бит шәһәрдә яшәп тә карамаган килеш инде. Ул әлбәттә башта сагындыра. Ул менә беренче атнасымны хәтерлим инде. Бер атна укыдым да һәм кайтып барам авылга. Миннән дә герой кеше юк инде. Анда минем бит инде сабакташлар мәктәптә калды, ә мин инде училищеда укыйм инде. Хәзер кайтып барам, урам буйлап, җыяу инде. Эх, мен әйтәм чыгып берәрсе сораса ярар, Филис каян кайтып киләсең дип. Хәзер өченеп шундый теге нитеп кайтып киләм инде. Хәзер урамнан нигә ишек алдына таба борылдым. Менә шушы хистәр белән инде хәзер мине каршы алдырлар инде. О, дип әйтерләр инде димен. Карасам, тегендә бәрәңге алып яталар. Әйтә тиз генә шишендә, давай. Бәрәңге алырга дип, мен булмады кыларым. Булмады кыларым. Шуннан бәрәңге алырга чыгып киттек. Менә шушы чакларымны дөресен әйткәндә мин генә түгел, әнкәй дә бик сагына, ничектер ул вакытта күрәсең, минем өчен барыбер нык борчылганнардыр инде, барыбер 15 яшьлек бала бит инде. Шуннан уку дөресен әйткәндә училищеда бик кызык булды, чөнки анда безнең теге ансамбль бит менә бүгенге көндә Айдар Файзрахмановның фольклор ансамбле бар бит инде. Менә шуның сыманы безнең дә теге төрле музыка уен коралларында уйныйдык, җырлыйдык, бийдек, гел бергә, бер-беребез өчен җан атып, бер-беребез өчен тырышып. Ана конкурсларда күп йөрдек инде. Укытучыга бик зур рәхмәт, һәрбер конкурска барып, катнашып, дуслык моңы, туган тел, Роза ветров дигән төрле инде, хәтта Мәскәүгә барып катнашып, анда җиңүләр яулап бик күп йөрдек. Бу тулы канлы студент тормышы булган инде. Әйе, бик. Син шушы елларда үзеңнең мәхәббәтеңне дә очратасың бит, шулай бит? Икенче курста инде, икенче курсның яртысында дип әйтсәң дә була. Мин хәтерлим, сезнең туегызда Эльмирадан сорагач, син хәтерлисеңме Филисне очраткан беренче мизгелләреңне? Син әйтмәшле, без инде көткән идек, шул кадәр теге шәшәкле, матур итеп сөйләр дип. Әйе, каран инде бәләкәй малай дип әйтә. Соң ул бит теге беренче курста без бергә укыдык бит инде. Ул миннән бер курска өстәрәк, бер елны килсәк тә, аның музыка мәктәбе булгач,тан аны икенче курска алдылар. Ә мин дә авылдан килгән, минем булгач беренче курска. Диктор беренче курс үтеп китте. Мин авыл баласы, ул шәһәр кызы. Башта шулайрак инде. Ничектер теге бик игътибар итмәдек тә. Мин ул вакытта авылда йөргән кыз бар иде. Аның бәлки шәһәрдә булган иде. Икенче курста дуслашып киттек, ничектер теге бергә күбрәк аралашып йөри башладык. Башта ул дуслык кына иде. Аннан соң инде ул әкрен генә ул миннән сорады да, синең ничектер күңелеңдә, мәйтәм күңел нишләптер, мәйтәм сиңа тартыла. Менә шуңардан башланып китте дә, инде мин аны автобус остановкаларына, туктагачларга затып йөри башладым. Кире якпалы ул. Миңа икенче кайдан кирәк училище. Шуны әнкәйгә сөйләйм дә, әнкәй әйтә, син дип безнең урам кызлары белән дип кире як әллә кайда ярактагы теге зур авыл бит инде. Әллә кайдагы ни кызлар белән йөрдең шул дип. Менә шулай безнең мәхәббәт шулай башланып китте. Аннан соң гел бергә инде. Гел бергә Казанга килгәчтендә. Казанга ул бит инде иртәрәк укып бетерде дә, ул беренче булып Казанга китте. Ул инде сәнгать һәм мәдәният институтына укырга керде. Мин дә бер елдан соң килдем консерваториягә укырга кердем. Менә шуннан шутласаң инде безнең өйләнешүгә тиклем 9 ел очрашып йөрдек инде. Теге
перерывлары белән, отпусклары белән, каникуллары белән. Шакланы Илмир Инстаграмдарда яза инде тәфсилләп. Аннан 9 ел очрашканнан соң без инде туй үткәрдек. Туй үткәргәнче сорыйм әле, чөнки менә шулай да бая Instagram шелтәрендә укыдым мин аны. Сезне өйләнешү алдыннан бик зур гына тәнәфес булып ала мөнәсәбәтләрегездә. 6 ай. 6 ай. Менә мин әлбәттә Эльмираның теге бу вакыйга мөнәсәбәтен беләм. Әлбәттә социаль шелтәрләрдән. Һәм менә нәрсә этәргеч бирде сиңа Эльмирага тәкъдим ясарга, менә аны җибәрмәскә. Һәм бу гомумән бу тарих башлана бит, Эльмира Төркиягә китәргә карар кыла, шулай бит? Менә бу турыда сөйләсәң. Ул дөрес, мин дөресен әйткәндә, Эльмира һәр вакыт шушы шәһәрдә булгач, бер кая китмәс кеби ул миңа. Ул вакытта инде күрәсең минем әзгенә бәлки борында шөйлгән булгандыр ул якка. Бәлки артист кешегә бераз өйләнмичә генә үзенең карьерасы турында дип миңа инде ул вакытта продюсер бик яхшы әйтәдер. Ансы да бер төрле ни булгандыр инде. Ират кеше бит әле ул теге фатир булсын, торган урын булсын, ансын да уйлый бит. Ансын да уйладым мин. Әйтә торган инде. Абзарың булмыйча, сарайың булмыйча, мал кайтарып бирмә дигән кебек инде. Шулай бит инде. Бер карасаң. Инде фатирны булдырасым килгән инде бигрәк тә. Пишмак булсын яшәргә, инде теге съемный квартираларда яшәп, дөресен әйткәндә арылган инде ул. Үземнекен булдырасым килде. Һәм 12нче елны фатирлы булдым. 12нче елның 28 декабрында. 13нче елның 5 январында бер атнадан соң безнең туй. Кара син аны, Һәм менә шушы без беразга җиткәрәк киттек. Менә фатир мәсьәләсе дә бар иде инде. Аннан соң менә ул ничектер миңа язды да, мин Төркиягә китәм. Мин синең белән бер шәһәрдә яшәй алмыйм, чөнки мин сине барыбер нык яратам дип. Хатын-кыз яза белә бит инде ул. Язды да, туктале бит. Нинди Төркия. Бул булай. Нинди Төркия битем хәзер. Шул аннан очраштык та, утырып сөйләштек тә. Ул бит инде гел тарту хисе бар иде. Үземә теге тыяйдым гына күңелдә аңа тартылуны. Теге карьерист булмадым мин гомергә, дөресен әйткәндә. Чөнки карьера өчен бу бөтен нәрсәне ташларга, теге әйтәләр бит, кеше башына басып йөрергә дип әйтәләр. Мәйтәм юк. Миңа ничектер гаиләсе дә булсын, тыныч кына теге үз теге тыл дип әйтәм инде. Ансы да булсын, сәхнәдә дә булсын, ничектер шулай. Мәйтәм нишләп әле ул гаилә артист кешегә кымаучылык китерергә тиеш. Юк, ул бит киресенчә Игә кайтасың, теге арыпмы, ниндидер, ничек дип әйтәм, начар кәефтә булырга мөмкин. Кайтып керәсең, балаларың йөгереп киләләр, үстеңә сикерәләр, әти дип әйме. Хатының теге елмаеп каршы ала. Бетте инде ул теге. Бүтән мәшәкать ишек артында. Бүтән мәшәкать артта кала да шул ишек артында. Игә кердең дә, бетте. Ул киресенчә, ул дәрт кенә бирә яшәргә. Ул бит гаиләне карарга кирәк, шулай ул стимул гына. Ашатырга кирәк, киендерергә кирәк, димәк нәрсә эшләргә кирәк, эшләргә кирәк, акча кирәк. Ансы да бар. Менә шул тәргеш кенә, менә шуннан соң инде без утырып сөйләштек тә, күп тә үтмәде. Менә бу җәй көне, кайсы көн икән мин әйтә алмыйм, ләкин без 1 сентябрь көнне никах укытып куйдык. Почти бер кешегә дә әйтмичә. Шуннан соң инде менә шул елның 12нче елның инде 28-нче әйттем инде фатир, аннан соң инде туй үткәрдек. Менә продюсерың турында әйтеп үттек, әйбәт, син продюсерың Рифат Әхмәтович Фәттахов турында әйтмичә булдыра алмыйбыз. Чөнки бу мөнәсәбәтләр турында прессада да, һәм гомумән халык арасында да сүзләр бик күп йөри. Мин сезнең мөнәсәбәтләрне дә яхшы белгән кеше буларак, барыбер да ул синең зур сәхнәгә аяк басуыңда, әлбәттә аның өлеше бар. Аны юк дип әйтеп инкар итү дөрес түгел. Ләкин менә хәзер тамашачылар да сорау туа, нәрсә булган икән, ник бу шушындый вакыйга килеп чыкты икән? Һәм гомумән синең шушы экраннан менә бу мөнәсәбәткә үзеңнең менә аек акыл белән фикерен ишетәсе килә. Сөз дә юк. Беренче адымнар Казанга килгәч инде беренче курстан ук шушы Рәшит Вахап фестивалендә катнашулар беренче тапкыр. Беренче концертлар ул инде әлбәттә Рифат Әхмәтовичның ярдәме белән үткәрелгән иделәр. Фондта 6 ел
хезмәт куйдым мин. Бик авыр чакларында да фестивальнең, чөнки фестивальнең авыр чаклары булды. Беренче адымнар ясаган вакытта. Беренче адымнардан соң да, хәтта где-то дөресен әйткәндә 1-2 ел эшләгәннән соң бик авыр чаклары килде ул фестивальнең. Анда да мин хезмәтемне түгел үтәдем, эшләдем, җырладым, концертлар белән чыктык, концертларны барыбер эшләдек. Һәм берникадәр дәрәҗәдә фестиваль шуның белән ничек дип әйтим, популярлык казанды. Популярлык та казанды. Үсте. Дөресен әйткәндә, менә күпләр сорыйлар бит инде, нишләп продюсерлар эшләми башлаган диләр. Мин эшли башлаганда мин яшь кенә малай идем инде, 20 яшьлек малай идем инде. Күрәсең, күпмәдер еллар, менә 6 ел хезмәт куйганнан соң инде, әлбәттә, мин дә үсәм, минем дә фикерләр барлыкка килә, минем дә максатлар, яңа хыяллар дигәндәй бит. Шул вакытта безнең инде менә фикерләр, уйлар төрле якка эшли башлады дип әйтим инде. Һәм инде менә шушы тартышулар мин үзем якка, ул үзенең ягына булай мин үз дөресемне сөйлим, ул үз дөресен сөйли. Шуңа күрә ул бит инде теге бергә эшләгәндә тандем булганда гына үсеш бар. Теге арбаны төрле якка тарткан ниләр сыман инде, теге ташбака бер якка тарта, тегесе бер якка тарта, шуңа күрә арба урыннан кузгалмый дигән кебек. Менә ниндидер бер тукталу булды бу. Бу туктады һәм сәнгать минем иҗат алга бармый. Мин моның белән ризалашмадым һәм инде аның белән хезмәттәшлектә үземне киләчәгемне күрмәдем. Шуңа күрә безнең аралар шуннан üzülде. Ул инде теге бик яхшы гына üzülеп бетмәде ул вакытта, бик авыр булды. 1 ел шамасы мин телевидениедә да күренмәдем, радиолардан да ишетмәдем, чөнки бөтен хукуклар аңа аның исемендә дип әйтим, аның кулында. Бик җайсыз вакытлар булды һәм 1 елдан соң мин инде яңадан репертуар туплап, яңа костюмнар, дөресен әйткәндә ул вакытта акчасы да юк аның. Нигә колхоз базарына барып, моннан бер пиджак алып, моннан бер шалбар алып, очсызга гына беренче чыгышымны хәтерлим инде шуңардан соң. Монда Эльмираның өлеше бармы? Бар инде әлбәттә. Ул нык зур трек булды, чөнки Эльмира бит ул мин йомшаграк. Эльмира ул белә ул нәрсә кирәк икәнен дә. Прагматик кеше шундый. Прагматик, ул белә. Ул бер вакытта төшенкелеккә бирелми. Шул вакытта ул миңа зур трек булды. Һәм хәзер дә шулай. Хәзер дә шулай. Хәзер дә шулай. Һәм ул вакытта миңа бик зур трек булды. Минем белән эшләгән хезмәттәшләр, дуслар, дөресен әйткәндә, безнең группада, безнең концерт группасында бездә чит кеше булмады. Бездә һәр вакыт дуслар, иҗатташ дуслар да, болай да дуслар, тормышта да дуслар. Менә шулай эшләдек тә, һәм Рөстәм Рахматуллин миңа болай диде инде. Без Филус синең белән баштагы мәлдә бушка да эшләргә риза. Ләкин туктама, син концертлар куйырга тиешсең, син халык алдында чыгыш ясарга тиешсең барыбер дип. Ул беренчедән. Аннан соң инде Замира сиңа бик зур рәхмәт. Ул вакытта әйбәт менә команда белән син миңа әйттең, Филус, куябыз концертларны. Кирәк, син сәхнәдән китәсе кеше түгел дип. Һәм инде халыкка бик зур рәхмәт ул вакытта. Радиоларга да, телевидениеларга да шалтыраттылар. Кая Филус, кая дип сорадылар. Бу инде киткән сәхнәдән яра әйбәт булган димәделәр бит. Мин инде беренче елларда шуңа да тамашачыларга бик зур рәхмәтләремне әйтәм, кая гына барсам да, әйтәм, менә сезнең терәгегезне, сезнең көч-куәтегезне сизеп, әйтәм, бирешмичә барыбер теге агым су юлын таба дип җырлый Ришат. Менә нәкъ шулай булды да, барыбер йырып чыктык һәм Аллага шөкер, бүген дә исән-саубыз, сәхнәдәбез. Язмыш тапшыруын дәвам итәбез. Бүген безнең кунагыбыз Филус Кахиров. Филус, консерваторияга килеп керү, ул бөтен кешегә дә эләгә торган бәхет түгел. Ул сиңа кыенлыклар тудымы консерваторияга кергәндә? Туды дип әйтә алмыйм. Училищеда укыганда менә шул укытучым Галия Закировна, ул инде әйтте, Казанга барсаң, бары тик консерваторияга гына укырга керәсең, һәм бары тик Зилә Даянны Соңгатуллина классына укырга кирәк, тырышырга кирәк диде инде. Келдем,
башта теге ниләр була бит, прослушивание дигән килдем, яз көне җырлап карадым, Зилә Даянны соңга түлне каршы алды инде, аның каршына басып, менә шушы китмә сандугачны җырладым инде. Ул инде теге экзамендерга, имтиханнарга килерсең, ала бирсә, укырга керерсең инде дип теге. Бик ул бит әле Зилә Даянны укытучына түгел, яхшы кеше дә. Нидер ышаныч сеңдереп миңа, мин кайтып киттем, ала бирсә, дип инде барыбер ышаныч өстәде. Шуннан килдем, китмә сандугачны җырладым, татар халык җыры урманны җырладым. Теге бездә итальянча, русча җырлау булмады училищеда. Ул вакытта хәзер бар диләр, монсы шатландыра. Һәм чыгып җырладым да, калгандарын тыңлап утырам инде, әйтәм, ничек җырлыйлар микән? Чыгаларда теге ярып җырлыйлар инде, теге итальянчада, русчада, татарчада. Хәзер әйтәм, монда алмаслар инде, әйтәм, минем мондай не белән, халыкчан тавыш белән генә булмас инде ул дип киттем мәдәният һәм сәнгать институтына. Эльмира шунда. Мен әйтәм, документларны анда да сдавать итәм әле, теге на всякий случай инде дип, теге бер баргач укырга кермичә кайтырга түгел бит инде, барыбер да укырга керергә кирәк. Бардым, ул вакытта Венера Хатовна мине белә иде, чөнки Казанга бер килеп җырлап киткән татар җырында, шунда күргән иде. Килдеңме? Әйдә, документларыңны бир дип, мен дә документларны комиссияга бирә башладым да, миңа әйтәләр, аттестат куя диләр. Аттестат консерваториядә, әсәс консерваториягә да керәсме дим. Әйтәм, ну, анда да кермәкче инде дип. Хәзер аттестатны алып киләм дип киттем консерваториягә. Барсам, иң зур бал белән үткәнмен консерваториягә укырга. 9 бал. Ишкенә кеше 9 бал алган. Мин инде хәзер бармадым тегендә. Әйтәм, монда үткәч инде. Һәм инде ниһаят мин кайтып киттем авылга. Тапшырдым да, әле кем белә бит. Әле бит әле теге рәсми рәвештә син студент дип әйтмәделәр бит. И көтәм, хат килергә тиеш инде. Хатны көтәм, юк та юк. 20 июльгә кадәр килә дигәннәр иде. Юк, 20 июль, 21 июль булды, юк. Шалтыраттым консерваториягә, бөтен көчемне җыеп. Шуннан соң инде тегендә вакытта утырган бер хатын трубканы алды да, Кагиров мен әйтәм, Филюс, шуннан барып нейне карады. Исемлекне бар ди, вы есть дигәч инде, теге хатынны мен әйтәм, янымда булса кочаклап бер үберим. Шушы сөенеч өчен. Шуннан соң инде трубканы ташладым да, әнкәй янына йөгердем, әткәй янына йөгердем, мен әйтәм, мин студент, мен әйтәм, мин укырга кирдем, булды. Бик шатландым инде шунда. Һәм шул консерваториядә укып киттем инде, әкрен-әкрен Зилә Даянны соңга түлена классында, Аллага шөкер, укып чыктым. Миңа ул якташ та, миңа ул укытучы да, минем ул дөресен әйткәндә, без аның белән дусларча гына сөйләшәбез, менә шулай. Миннән күпкә олы, миннән күпкә теге дәрәҗәле, абруйлы артист бит инде. Шәхес, зур шәхес. Менә ул минем белән шулай гади генә үзенең дусты итеп кенә сөйләшә, ул белән шуңа күрә Зилә Даянны нык яратам, хөрмәт итәм мин. Әлбәттә, ул шуннан да хөрмәткә зур, хөрмәткә лаек шәхес, Зилә ханым. Менә тапшыру башында әйтеп үздем, синең җилкәңә чыннан да зур җаваплылык өстәлгән. Менә бүгенге көндә татар халкының, татар милли мирасыбызның, җыр сәнгатебезнең асыл җырларын киләчәк буынга җиткерү вазифасы. Җырчылар әлбәттә күп, һәркем үз жанрында җырлый, һәр җырчының үз тамашачысы бар. Ә менә синең миссияң, менә шушы җырларны яшәтү. Әлбәттә, анда җырчылар бар. Син генә түгел, әйтәсем килә. Аллага шөкер, мин генә түгел. Әлбәттә, уйнап әйтәм, үзең хәтерләсәң. Ләкин бу сиңа барыбер зур өметләр, нәкъ менә бөтенсеннән аерып сиңа зур өметләр баглый. Татар халкы да, җыр сәнгате әһелләре дә. Бу чыннан да бәхетме синең өчен? Яисә киресенчә сынаумы? Ул сынау да бәхет тә. Менә шушы сынау үзе бер бәхет. Ходай Тәгалә безгә бит сынауны биреп тора, ул теге җырчы кешегә генә түгел, бөтен кешегә дә. Менә шушы чыннан да ул минем миссия, ул электән алынган шушы юнәлеш, менә шушы җырларны тамашачыга җиткерергә, буыннан буынга ишетеп торсыннар дип. Төрле чаклар булды, төрле тәнкыйтьләр дә булды. Менә сорауны дәвам итеп. Аның икенче ягы да бар бит бу медальның. Үз җыры юк, менә кеше җырын җырлый дигән сүз.
Ул кеше җыры түгел, бит безнең халкыбызның җыры. Төрле. Хәтта күренекле шәхесләр дә шундый тәнкыйтьләр белдерделәр. Сиңа үзеңнең репертуарыңны булдырырга кирәк. Гел теге син әйтмешли кеше җыры дип әйтәләр дә, мин әйтәм, соң Илһам абыйлар, Әлфия апалар, Хайдар абый, Бигишевлар бер үк җырны барысы да җырлаганнар. Анда юк ул теге Илһам абыйның гына җыры дигән, Әлфия апаның гына җыры дигән нәрсә юк. Аны бөтен татар җыр сәнгате җырлаган. Элек шулай булган, композиторлар язганнар. Әлбәттә беренче башкаручы булган инде ул теге шулай дип шуттана инде аның җыры дип дигән. Ләкин элек бит Инстаграм да юк, интернет бер андый теге нәрсә юк бит инде. Әйтик, Илһам Шакиров Россиянең бер төбәгендә, Әлфия апа тегендә шул ук җырларны җырлыйлар, тамашачы шыгырым тулы һәм шушы мәгънәле, моңлы җырлар. Бүгенге көндә менә шушы җырларны җырламасак, нәрсә дип әйтик, менә минем юнәлештә булган артист, әйбит. Бүген шушыны җырламасак, без үзебезнең татар җыр сәнгатенең байлыгына, әйбит, шын мәгънәле җырларны без алып кына атабыз була. Biz ona bir taraflık göstermemiz bular. Olay yaramıyor bitin. Şu jırlarını biz jırlamasak tağın kim jırlar? Özümün jırlarında buldurga buldum. Elbette özümün repertuarında İlham abi Şakirov da aytaydı. Her jırşının öz repertuarı bularga teyiş deyip ansında aytaydı ol. Elbette boyunda tege ul jırlarını gına jırlap tügül, ayonga jırlarında tege sahneleştirige kerek, sahnege mindirige kerek, işittirige kerek tamaşaşıga. Иң беренче чиракта яңа җыр алганда мин аның инде әлбәттә сүзләренә карыйм, мәгънәсен карыйм, нәрсә турында ул, теге өч тиенлек сүзләр булмасын, нидер фикер булсын анда, поэзия булсын анда. Көенә килгәндә әлбәттә ул теге тамашачының күңеленә кирип, исендә кала торган җыр булсын, көйле җыр булсын дип аласың инде. Һәм концерт программасын төзегәндә biz bit инде Замира синең белән бергә төзидек ул программаны. Җырларга килгәндә инде әлбәттә төрле юнәлештәге җырлар кертәсең. Халык җырында, классик әсәрләрдә, ретро җырларда, яңа җырларда барысы да. Чөнки килгән тамашачы, әйтик, миңа килгән тамашачы ул кайсы халык җыры ярата? Ул менә мине концерт буе халык җыры гына җырлатыр иде бит. Алай гына булмый бит инде. Кемдер классик әсәрләр. Шуңа күрә концерт азактан киләләр дә концерт беткәннән соң иде тамашачылар. Эй, менә халык гына җыры җырласаң гына. Эй, бер сәйдә ретро җырларыбызның теге Рим Хәсәновның матур җырларын гына җырласаң иде. Теге берсе килә, мин классика, мин итальян шагына тыңларга киләм дип. Берәр итальян шагына җырлап чыга әле концертыңда. Бөтенсенә ярап бетеп булмый. Берничектә. Шуңа күрә инде күрә теге концертның бер өлеше, бер тамашачыга бер өлеше менә шулай иттереп бүлеп ясалган концерт программасы. Һәр тере тавыш, тере музыка уен кораллары, ул бит инде һәрбер җырга аранжировка да эшләтәсең, андыйлар да бар электронный инде. Күбесенчә инде менә Мирас инструменталь ансамбле, андагы егетләр Рөстәм, аның җитәкчесе Рөстәм Рахматуллин, Аллага шөкер, ул да Татарстанның атказанган артистына бәйләделәр, дөрес бәйләделәр. Дөрес бәйләделәр. Чөнки бик зур хезмәт куя бит инде. Һәм инде һәрбер җырга ул бит инде булай гына үч куплетны тигез генә шарманка сыман җырлап чыкмыйсың. Анда фантазиялар кирәк. Менә шушы мәсьәләдә инде Рөстәмгә бик зур рәхмәт. Бөтен Мирас инструменталь ансамбльнең артистларына, музыкантларына, егетләргә, кызларга бик зур рәхмәт. Алар менә бу инде бер төрле лаборатория. Син шушы татар җыр сәнгатенә, шушындай тере оркестр, түгел ансамбль дип әйтгәндә, йөртүче бердән бер җырчы бар, группалар белән эшләүче җырчылар бар. Ләкин сүз бара турыдан-туры теге аранжировка сәхнәдән турыдан яңгыр, теге бер язма түгел, музыкантлар тарафыннан яңгыр итергән, менә шундый җырчы башкалар булса, бәлкем белеп бетермәсәм, гафу. Бу бит әле, ничек әйтим, гастрольләр булганда, аларны кайдыр алып чыкканда, беренче мәлләрдә ул бит әле өст-өстенә ничек әйтим, чыгымлы. Син беренче мәлләрдә керемгә түгел, чыгымга эшләгән җырчы. Мин аны бик яхшы беләм. Ансамбльне калдырып, башкалар кебек үк менә шу флешка белән генә чыгып китү уйлары булдымы синде? Юк. Миңа шулай тәкъдим иткәннәр я. Шулай ук өлкән артистларның да фикерләре бар. Нишләп син шул кадәр кеше йөртәсең? Нәрсәгә кирәк? Хәзер бит инде ничек тә булса
Оптимизация, универсаль кешеләр, ул нидә тавыш операторы да, ул водитель да, ул баянчы да, ул биючы да дигән сыман. Хәзер теге андый артистлар да булды бит инде. Йөрделәр, мәйтәм юк, мәйтәм мин дә күз алдына да китерә алмыйм ансыз. Без бит инде менә хәзер 13 ел бергә эшлибез. Аларсыз мин концерт биргәнем булмады. Әлбәттә чыгымлы, әлбәттә ул нык чыгымлы, теге әйтәләр бит инде 0-га эшләгән чаклар теге бер тиен акча да эшләмисең, ләкин тулысынча концертны куясың. Әле 0 ансы 1 ул минуска китәсең, үз кешенең чыгарып түләгән чаклар да булды. Андый инде аның бит теге халык үлидер килдә җырлады да күпме кеше бар. Аха, бер 500 кеше бар, 500 кеше, менә шул тәк шотласаң 500 тәңкәдән, бит, менә бит күп акча эшли дип уйларга мөмкин. Ул бит аның ишендәге әйберен теге ашаган белмей тураган белә диләр. Шуңа күрә аның арендасында түләргә, аның рекламасында түләргә кирәк, аның артистларга хундырга кирәк, артистларны ашатырга кирәк. Бензины, аны шутлап китсәң, ул теге кассада утыручы апаларга да түләргә кирәк, алар бит билет саталар. Аның һәрберсе чыгымлы инде әлбәттә. Ләкин без туктамадык инде, барыбер эшлисең, сәнгатьтә булырга кирәк. Аны кайдадыр керә, кайдадыр чыга. Әлбәттә. Кеше арасында усал телләрнең нишләп 30 көн концерт куймый дигән кешеләргә нәрсә әйтер идең син? Мәсәлән, айга 2 концерт, 3 концерт, 10 концерт максимум теге куясың син. Беренчедән, бөтен нәрсә тере тавышка, монда безнең бит әле җырлар да җиңел түгел. Тавышта арый, ансы сер түгел, тавыш арый, бик җайсыз. Мин үземә килгәндә айына 30 концерт бирерлек артист түгел. Мин чынлап әйтәм, мин аны күз алдына да китерә алмыйм. Ул нинди чыдамлык кирәк, нинди сәламәтлек кирәк. Аннан соң алай ук бик кызыгын да тапмыйм. Мин ничектер тормышта шулай өйрәнгән, менә концертлар биреп кайттык бер атна. Әйбет. Аннан соң мин кайта, мин гаилә белән тегендә монда да барып җырлап киләм. Ничектер тормыш гел тәгәрмәч өстендә генә үтүен теләмим мин. Бәлки кемгәдер стимул акчадыр, но акчаны барыбер аны күп эшләсәң дә аны эшләп бетереп булмый аны. Әлбәттә. Бәхет өчен күп акча кирәкми ул. Бәхет өчен ул сиңа җиткән акча кирәк. Дөрес. Дигән булыйм әле. Ләкин синең әйткәнең бар. Менә шушы 30 көн куйган артистларга синең хөрмәтем зур дип. Хөрмәтем зур. Хөрмәтем мин аптырыйм дөресен әйткәндә, шуннан да ул әйтәм бит, нинди чыдамлык кирәк, нинди тырышлык кирәк. Миларга бары тик уңышлар гына телим, чөнки бу бик авыр хезмәт. Авыр хезмәт. 10 көннедә арып табып кайтасың. Шул, монда һәр вакыт эмоциональ яктан бит әле халыкка чыгып, ярар бүген булайрак кына концертны куябыз инде, ярамы, теге бик кайфым юк дип әйтеп булмый бит. Бардым дип булмый. Ул тамашачы акчасын түләгән, килгән, ул сине теге свежий итеп, күңелне күтәрде, концерт көтә. Шуңа күрә син әйтәләр артистларга чыгып, хәтта авыру булсаң да теге салкын тиеп, менә син аны күрсәтергә дә тиеш түгел. Тамашачы монда тамашачының гаибе юк. Шуңа күрә теге сүз арасында гына әйтеп үтәсең инде аны теге. Ләкин син генә белергә тиеш. Тамашачы белергә тиеш түгел. Ул сине матур итеп күрәсе килә. Эфирдә язмыш тапшыру. Бүген безнең кунагыбыз Татарстанның атказанган артисты Филис Кахиров. Филис, сезнең гаиләгездә 2 малай. Кайсы җырлый? Аларга ничә яшь? Һәм тамашачылар турында. Ярый да мин беләм. Тамашачылар. Зурысы 2 малай инде, зурысы Айдар. Аңа инде май аенда 6 яшь тула. Бәләкәй Рөстәм, аңа март аенда 3 яшь тула. 3 яшь аларның аерымы. Җырлый, икесе дә җырлыйлар алар. Шулаймы? Ул теге бала-чагалар алар булай да җырлыйлар инде. Айдарны күрдем инде, хәзер балалар бакчасында күрәсең кушканнар, теге бескозырка белая татар, анда теге шул җырны инде. Шуннан бу телевизорны кабызга миңа әйтә, әти миңа репетировать итәргә кирәк ди. Мин шок каттым инде, әйтәм. Бу нинди сүзләрен дә белә бит әле дигән булам инде. Хәтта теге концертларга бәләкәй чагында 5 айдан йөртә башлаган иде. Шуннан телевизорда кабызып куя, тегендә бер малай җырлый инде, ул аңа кушылып,
бүтін квартираға қышқырып жырлай. Таналысы да жөнеп туры келмей, қышқырай енді мына теге жауаптылық хисі береке шағынданып көрініп тұрады. Мына сөздер ятланған болсын, күйі ятланған болсын, ялғышмыша мына шой тырышып нейтейін. Білмеймін, оны келешекте жырлап кетірім екен ансайында. Әтейін кебек жырламайсың, юрист боласың деп айтыр едің ме? Жоқ, мен бір яқшығына бір фикір ешеткен едім. Әні баласына нендейдір хүнер үлеп бейлерге тиішті көл. Міне сен шундай боласың, міне шой болады. Бұл тиішті көл екен. Бала өзі сайлап, өз юлын алырға тиіш. Әлбәтті. Ләкин әті әне шуңа ердәмеген әйтірге тиіш деп. Міне мен шуңа көрі шушы фикірге, шушы әйткен сөздерге қошылып, балаларға міне өзлерінің юнәлішлерін алса, өзлеріне хүнер сойласынlar, мен де бары тек ердәмген әйтәшекмін. Екесі де тыйнақлар, екесі де қонаққа барсаң да, шаққаталар енді шонсы да рәхат болып кетті. Бегерек оларығыз тыйнақ, тегеннен мұннан оқырып, нәрселер бір деп қышқыра бермейлер, өз орындарын білелер дегенде, Аллаға шүкір деп айтам. Өзіме шағандар деген. Гел өзім деген. Міне бүгінгі тапшыруда, әгер де тамашашылар қазір мен сезіп тұрам экран аша, сандуғашны қашан жырлар екен деп отыралар. Бір көпілетін сандуғашны жырламышы концерттен болса, әгер ол концерттен нәрседер жетмеген кебек бола, шолай бейт. Филюс болған жерде бет енді ол бар сандуғаш болырға. Сандуғаш жыры училищедан берлі жырлайым. Неше ел енді қазір. Шоңа көрі. Ол әйтірсің де ол жыр міне өз башқарушысын күтіп тұрған кебек. Яғыса бет енді ол сен бұдан яға келгенше көптен yazылған, ишат етілген жыр бет енді. Көптен yazып Рүстем Абы Яхин аны енді Илхам Шакировқа бағышлап ижад еткендер ол жырны. Бұл жырның бет тарихы бек қызықлы. Бұл жырны Гүлшат апа язғаш өзінің ахиреті Сара Садықова апкеле. Апкеле де міне шундай матур шығыр жыр язалы. Сара Садықова ера деп алып қала, лекен язмай. Гүлшат апа бетінде ол халқы білен шундай бек ұт ханым болған. Гүл есіне түшіріп яздың малі. Шуннан соң бұл язмағаш, ол бетінде шундай қызуқанлы бұл шығырны алып Рүстем Яхинға бере. Рүстем Яхин екінші күні бұл шығырға күй яза, һәм композиторлар бірлігінде нендейдір бір өзлерінің отырышларынан соң, онда әр вақытта да нендей болса яңа жырларны тыңлықтырған болғанар. Һәм ол енді фану артына отырып, ойнап, келіп көрсетті шұр жырна. Һәм шул вақытта енді бір мәл тынлық, һәм шул қадар күшлі овациялар, һәм шул вақытта Александр Ключеров айта, енді бұл ғади генә сандуғаш түгел. Бұл әлсәр сандуғаш. Әлсәр сандуғаш бұл енді шынанда бұл шын матур сандуғаш деп өзінің фикірін айта. Һәм енді бұл жырны алар енді Илхам Шакировқа бере. Шуннан соң әлі Сара ханым бүкілеп тәйірелі Гүлшат Зайнашеваға міне әрәміткенсің шығырны. Әрәміткенсің бұл шығырны дейді. Аның әлі істепті айтам Замира, дұрысын айтканда Рүстем Яхин білән Илхам Шакиров алар біргелеп ижаттылар бұл жырны. Илхам Шакиров шақсан меңа сөйлегені болды. Келіп кірсем Рүстемге дей, yazып отыра, башын башлаған дей. Теге сандуғаш, сандуғаш деп башлап қойған дей. Дальше нешек язырға кете алмай дей теге. Шундан соң бәлки міне балайрақ деп әйтіп кіне жіберем, шундық ләктіріп ала да yazып та қояды. Шундан соң міне шулай біргелеп яздық, әйінде аның ортасында вокалист бар анда теге. Аны Илхам абай өзі язған инансың. Шуңа көрә уртақ жемішлері аларының. Шуңа көрә дә Рүстем Абы Яхинның мына шу жиынтығында кетмә сандуғаш деген жиынтығы бар, һәм шушы нотасында Илхам Шакировқа бағышлана деп жазылған. Өз істеп қойған, әйбет? Өстеп қойған. Жырлап берейінді бізге бұл жырны? Мына отырған келішкені сандуғашны жырлағаным yok. Сандуғаш, сандуғаш, Kitme sandуғаш, қанатларың талдырып, туған ширіні қалдырып, бізді туып өстің сен, шық суларын іштің сен. Сандуғаш, сандуғаш, сені
келмесің мин қалам дусларыма жырлар үшін жырыңны отып алам. Subhanallah. Subhanallah, енді біздің міне бригадада хатта қол шаба. Шыннан да алқышларға лайық. Бұл вақытта мен қалса тамашашыларды алқышлап отырадыр. Сеңа күстемесін таушыңа. Subhanallah. Міне язмышың әлі шыннан да матур болып yazылып қына келе. Филис, біз енді Эльмира білән, тамашашыларың білән, ұлларың білән, әти әнилерің білән, шушы матур язмышың дәвам етсін. Иншалла матур язмышлар насып етсін сен Аллах Тағала. Амин. Кім тамашашыларға айтыр сөзің бардыр? Тамашашыларға әлбәттә әйтер сүз һәр вакыт бар. Менә 2020 елга кирдек, Аллага шөкер. Исән саубыз. Менә шушы ел безгә бары тик уңышлар китерсен, яңа казанышлар китерсен. Әлбәттә иң беренче чиракта сәламәтлек бирсен. Һәммәбез исән сау булып, бер-беребезне ихтирам итеп, бер-беребезне яратып, мәрхәмәтле булып яшәргә насыйп булсын. Яңа елда сезгә теләкләрен иң изгеләре, Ходай Тәгалә сезне рәхмәтеннән, ярдәменнән бер кашан ташламасын. Амин, иншалла, иншалла. Үзеңә дә менә нәрсәләр теләдең, барысы да үзеңә дә насыйп итсен Аллаһ Тәгалә. Инде монда миңа өстәргә сүз дә калмады, мин бары тик сезгә рәхмәт әйтәм. Бу кичне безнең белән булганыгыз өчен, сиңа рәхмәт Филис, вакыт табып килгәнегез өчен үзеңнең тыгыз графигыңда. Һәм инде тагын бер атнадан очрашырбыз. Очрашканга кадәр исән сау булыгыз.